الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل يوم الجمعة على سائر الأيام والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تاه اليقين وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به فعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه القرآن الكريم فنالوا سعادة دنياهم وأخراهم وكانوا من المتقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Безне иман һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне иман нуры белән нурландырган һәм безне ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән, безне ислам әһелләреннән кылган, мөселманнардан әйләгән һәм Хак Хәбибе илчесе, Расуле, сөеклеләрнең сөеклесе, Расул Әкрам Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең өммәтеннән кылган һәм җомга көнен башка атна көннәренә карата фазыйләтле өстен әйләгән Раббыбыз Аллаһга хәмду-сәналарыбыз, һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Аллаһ Тәгалә каршында пәйгамбәрлек вазыйфасын, нубуват, рисаләтен үтәгән, олы дин аманәтен тапшырган һәм өммәтенең дөньяда-ахирәттә бәхетле-сәгадәтле булуларына сәбәп булырдай үгет-нәсыйхәттә булган һәм Аллаһның сүзе Кәлимәтуллаһи һиял-улья өстен булсын өчен чын көрәшүләр белән көрәшкән аңа үлем ирешкәнгә кадәр. Сөеклеләрнең сөеклесе Пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәләтү вәссәламгә хәер дуа сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Һәм аңа иман китергән, ышанган, аңа ярдәм иткән һәм аны куәтләндергән, беркеткән һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур булып иңдерелгән Коръәнгә ияргән һәм Раббыларына тәкъвалык кылган, кушканын үтәп, тыйганыннан тыелган, Раббыларына дус булып яшәгән һәм шуның белән дөньянын, ахирәтнен бәхет-сәгадәтенә ирешкән Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең әһл бейтларына, хатын балаларына, өй әһелләренә, өй җәмаатына, әсхабул кирам барча хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр төрле изгелектә яргән бәндәләргә дә хәер дуа сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Гуаһлык, таныклык, шәһадәт итәм, Аллаһдан башка иләһ юк, мәгъбуд бил хак юк, хаклык белән ибадәткә тиешле дөрес зат юк, җирдә дә, күктә дә, җил, җил, җир белән күк арасында. Ул ялгыз, ул бердәнбер, аның шәрике тиңдәше юк, һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, чынлыкта, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм, ул Аллаһнын колы бәндәсе һәм Расуле пәйгамбәре икәнлегенә. Я аныңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһнын хәер дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһнын коллары, мин үземне һәм сезне әүвәлән тәкъвалык белән васыять итәмен. Аллаһга тәкъва булыгыз, итаать кылыгыз, буйсыныгыз, дөреслектә Аллаһ Тәгалә үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм китабында боера, И иман китергән бәндәләр! Аллаһ Тәгаләгә, Раббыгыз Аллаһга чын тәкъвалык белән тәкъвалык кылыгыз. һәм үлә күрмәгез мөселман булмыйча. Али радыяллаһу анһу хәзрәтләре тәкъвалыкны шулай бәян кылып әйтә. Әт-тәкъва һиял хауфу минәл җәлил. Тәкъва, тәкъвалык ул олы, бөек булган Аллаһдан куркудыр. Вәл амәлү би тәнзил Аллаһ Тәгалә индергән нәрсә белән, Коръән белән амәл кылудыр. Вә рида бил калил азга риза булу, вәл исти'даду ли яумир рахил һәм рихләт үлем көненә хәзерләнү, хәзер булу. Һәм Раббыбыз бу аяти кәримәдә һәм тәкъвалык белән боера, һәм мусульман булмыйча үлә күрмәгез дип әмерен бирә. Али радыяллаһу анһу бу хакта да әйтә. Кадый Байдави хәзрәтләре үз тәфсирендә һәм Иткан тәфсирендә бу сүзләр китерелгән. Ул әйтте, Аллаһ Тәгалә йөзен хөрмәтләсен. Тәмаму ни'мәти әл-мауту алел-ислам. Ни'мәтләрнең тәмам, төгәл, тулы булуы ул ислам динендә үлүдер. Аллаһ Раббыбыз үзенең дусты булып яшәвебезне, тәкъва булуыбызны булып яшәвебезне насыйп итсен. Әгәр дә әҗәлләребез иреште икән, мусульман булып дөньядан китү ни'мәтләрен дә җөмләбезгә бирсә иде. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләр, бүген безнең Сәйидул әйям, атна көннәрнең мубарак көне, хуҗасы җома көнедер, фазиләтле көн. Бүген безнең Сафар аебызның соңгы җомасы, Сафар аеның 28 көне, 1439 һиҗри ел. Аллаһ Тәгалә бу көннәрне яшәтте икән, безгә дә, сезгә дә Мухаммад алейһиссәламнең барча өммәтенә мубарак әйләсен. Бу ибадәтләр белән тәсфиятул кальб, калибләребезне сафландырып, тәрбиятур рух, рухларыбызны тәрбия кылып, тәзкияту нәфс, нәфесләребезне паклап һәм сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең гүзәл Матур әхлак сыйфатлары белән йөрәкләребезне зиннәтләргә, бизәргә, гүзәлләштерергә нәсыйп итсә иде. Һәм бу ибадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә ирештерсен һәм халис калебләр белән, самими йөрәкләр белән бу ибадәтләрне үтәргә ярдәм бирсен. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, иншаллаһ, иртәгә Ахшам намазы керү белән, кояш бату белән яңа аебыз керә. Ислам тәкъвиме, һиҗри тәкъвименең тәртибе буенча өченче ай. Беренче аебыз Мухаррам, икенче Сафар, өченчесе Рабиул Әүвәл. Ягъни язның башы тәрҗемә итсәк. Бу айда бер бөек вакыйга булды. 571 елны Җәзиратул Арабта, шул кыйтъада, аның гарб, көнбатыш ягында кызып торган ком сахралары арасында урнашкан бер кадими иске борынгы шәһәр бар. Уммул-Кора, бөтен авыл шәһәрләрнең әнисе. Менә шул шәһәр мәшһүр булса да, мәгъруф булса да, шөһрәтле булса да, ләкин сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнең вәладәте белән, рисаләте белән бөтен дөньяга, бөтен кешелек дөньясына аның шөһрәте тагын да да таралды. Мәгълүм булганча, 571 елны Рабиул Әүвәл аенда, дүшәнбе көн, таң алдында сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәлам дөньяга килде. Ягъни аның вәладәте булды. Һәм ул вәладәте белән бөтен аләмләрне тәшриф кылды, хөрмәтләде. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлату вәссәлам үзенең мубарак хадис шәрифендә кайсын Муснат исемле хадис җыентыгында бар, Ахмад ибн Хамбал хәзрәтләреннән килә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булсын бу олы алимыбыз. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, мин Ибраһим, атам, бабам Ибраһим алейһиссәламнең дуасы. Мәгълүм булганча, 5000 ел монардан элек Бабил дигән мәдәният та цивилизациядә Ибраһим алейһиссәлам дөньяга килә. Аллаһ Тәгалә аны пәйгамбәр итә. Коръәннең 14 сүрәсе аның исеме белән исемләнгән. Һәм сахифәләрен дә индерә, Сухуфи Ибраһим вә Муса аля сүрәсендә Раббыбыз шуны хәбәр итә. Һәм дә Аллаһ Тәгалә аңа әмер бирә, куша, шушы Мәккә шәһәренә килеп, үзенә ибадәт ханәне төзергә. Беренче ибадәтхана, бөек ибадәтхана, Кәгъбәне, Кәгъбә шәрифне, Бәйтул Атыйк, борынгы йортны, Кәгъбә Муаззаманы төзәргә, Бәйтуллаһны төзәргә. Менә ул Ибраһим алейһиссәлам шушы Мәккә шәһәрендә Аллаһның боерыгы Җәбраил алейһиссәламның мөхәндис булуы белән күрсәтүе, өйрәтүе буенча шушы эшкә керешә. Төзүче буларак. Һәм бу эштә, бу изге эштә аның ярдәмчесе олы Исмаил алейһиссәлам була. Олы белән бергә бу Аллаһның әмерен үтиләр, беренче ибадәтханәне төзиләр. Һәм бу ибадәтханәне төзегәч, бина кылгач, Ибраһим алейһиссәлам Раббысына дуа кылды. Һәм Коръән Азимда Раббыбыз шуны безгә ачыктан-ачык мәгълүм итә, әстәгыйзу билләһ. Раббана ваб'аth фихим расулан ятлу алейхим аятика ва юаллимухумул китаба вал хикмата ва юзаккихим иннака антал азизул хаким. И Аллаһ, син алар арасыннан Расул пейгамбәр индер, җибәр. Ягъни Исмаил алейһиссәламнең нәселенә бәрәкәт теләде һәм бер олы пейгамбәр килүен теләде. Шундый пейгамбәрне җибәр, Расулны. Кайсы укыр аларга синең аятләреңне һәм аларны тәзкия кылыр, пакълар. Тәзкия дигән калебне көфер, ширек, нифактан, әхлаксызлыктан, гөнаһлардан пакълау. Һәм укыр аларга синең аятләреңне һәм өйрәтер аларга синең китабыңны һәм илаһи хикмәтне. Имам Шафии хәзрәтләре пәйгамбәребезнең сөннәте дип тәфсир кыла илаһи хикмәтне. Дөреслектә син хикмәт һәм өстенлек иясесең, дип. Ничә мең елдан соң Аллаһ Тәгалә дуасын кабул итте. Менә бу пәйгамбәребезнең сүзенең раслыгын, хаклыгын күрсәтә. Ибрагим алейһиссәламнең, бабам Ибрагим алейһиссәламнең дуасы, Исмаил, Исхак алейһиссәлам зөрият нәселеннән, зөриятеннән бер Күп пәйгамбәрләр килде, Иса алейһиссәламгә тик. Ләкин Исмаил алейһиссәламнең нәселеннән бер пәйгамбәр килгәне юк, сөекле пәйгамбәребезгә кадәр. Һәм пәйгамбәребез әйтә, мин кардәшем Иса ибн Мәрьям алейһиссәламнең бәшәрәте, сөенече, куанычы, киңәнече дигән. Бу сүзгә дә пәйгамбәребезнең сүзен исбатлый торган Коръәндә аяти кәримәләр бар. Хассатан Саф сүрәсенең әүвәлге аятләрен. Әстәгыйзу билләһ. Ва из кала Иса ибн Мәрьям, я бани Исраил. Исеңә төшер, качан Иса Мәрьям улы, Ибнуллаһ, насаралар әйткәнчә түгел, Аллаһның илчесе Мәрьям улы. Аллаһ Тәгалә Адам алейһиссәламны атасыз, анасыз яратты. Иса ибн Мәрьямны атасыз яратты. Анадан туды. Ир катнашмады бу эшкә. Бу бер могҗиза булды. Кун фәякун. Аллаһ Тәгалә әйт һәм ул булды. Менә шул Иса Мәрьям улы качан әйтте? Я бәни Исраил, и Исраил балалары. Ә кем ул Исраил балалары? Исраил балалары ул Якуб алейһиссәламның балалары. Якуб алейһиссәламның икенче исеме Исраил. Төнне сәяхәт кылучы, төнгә сәфәр кылучы кеше дигән мәгънәгә ия бу сүз, бу кәлимә. Анын 12 баласы иде. Менә 12 бала 12 кабиләнең башлыклары. Шушы кабиләгә нигез салучы кешеләр иде. Менә шуларга Аллаһ Тәгалә Иса алейһиссәламне расул, пәйгамбәр итеп җибәрде. Австралия кыйтасына, Америка, Африка кыйтасына түгел. Европага да түгел, менә Бәни Исраилләргә, Аллаһның расулы итеп. Һәм ул әйтте, и Исраил балалары, инни расулуллахи иләйкум, дөреслектә мин сезгә Аллаһның расулы итеп җибәрелдем. Мусаддика лима бәй мусаддика лима бәйнә ядая минәт Таврат. Миннән элек Муса алейһиссәламгә Таурат китабында Таурат китабын индерелде икән, шуны тәсдык кылыр өчен, дөресләр өчен, раслар өчен. Ва мубашширан би расули яти мин бәгъди исмуху Ахмад. Һәм үземнән соң килә торган Расул пәйгамбәр белән сезне киңәндерер өчен, сөендерер өчен, сезгә куаныч бирер өчен, сезне шатландырыр өчен, аның исеме Әхмәд дип. Сөекле пәйгамбәребезнең исемләре Әхмәд, Мухәммәд, Махмуд һәм тагын исемләре бар. Һәм пәйгамбәребез алейһиссәлам бу сүзен дәвам итә һәм әйтә, һәм әнием, анам Аминәнең мин төше, рас төше, ру'я садика. Качан ул йөкле иде? Мин э, аның карынында идем икән, ул төш күрде. Һәм Төшендә аның карыныннан нур чыкты, кайсы Шамда булган касырларны, сарайларны, дворецларны нурландырды, яктыртты. Һәм пәйгамбәребез дөньяга килгәч күп могҗизәләр, күп аятлар, аләмәтләр барлыкка килде. Мәсәлән, зур ике мәмләкәт иде. Византия һәм Иран. Персидская империя, Хосров, Кисра дип падишаларның исемләре иде. Мощный, ничек Советский Союз США иде үз вакытында. Менә шулай ике мощный Восточная и Западная империя. Менә падишалар шушы дәүләтнең башлыгының бар иде касыры сарай, 14 баганасы бар иде. Пәйгамбәребез туган вакытны алар харап була, авалар, төшәләр. Бу аләмәт аят бу мәмләкәт юкка чыгар дип. Һәм шул ук Иранда тагын бер төрле халыклар яши иделәр. Аларны мәҗүсиләр дип исемли иделәр. Коръәндә ул сүз бер тапкыр зикер кылына һәм сөекле пәйгамбәребез хадис шәрифендә ул мәҗүсиләр. Кем ул? Утка ибадәт кылучылар. Әле алар да бар хәзер. Мең ел утлары сүнмәстән дип өстендә калтырап тора иделәр. Һәм пәйгамбәребез туган вакытта утлары сүнә. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең вәләдәте, дөньяга килүе вакытында шайтан шундый тавыш чыгара, кычкыра, бер кайчан да бу мизгелгә кадәр андый тавыш чыгарганы юк иде. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам туганда Тегераннан 160 чакрымында бар Сава бухайрасы, күле. Аның тирәсендә чиркәүләр бар иде. Аның суы китә дә, шушы бөтен чиркәүләр харап була, аномальное явление. Һәм мондый аләмәтләр, шундый аятлар күп булды. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламның дөньяга килүе, рисаләте безнең өчен бер ни'мәт. Һәм ул ни'мәтуллаһил узма, Аллаһның зур ни'мәте. Аллаһ Тәгалә ул хакта әйтә, астагыйзу билләһ. Ләкад мәнналлаһу аләл муъминина из бә'ата фихим расулан мин анфусихим ятлу алейхим аятихи ва юзаккихим ва юаллимухумул китаба вал хикма Ва ин кану мин каблю ләфи далалин мубин. Тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, һичшиксез, Аллаһ Тәгалә иманлы кешеләргә миннәт кылды, нигъмәтләрен бирде. Кайчан? Алар өчен, алар арасыннан аларга Расул, илче җибәрде. Кайсы аларга Аллаһның аятләрен укыр, аларны пакълар һәм өйрәтер аларны Аллаһның китабына һәм иләһи хикмәткә, хәлбуки, шул ук вакытта алар монардан элек ачыктан-ачык адашуда-саташуда булсалар да. Сөекле пәйгамбәребез ул Аллаһның зур нигъмәте. Бервакыт Аббас радыяллаһу анһу хәзрәтләре килде дә Расуллаһга әйтте. Ләммә әнтә улитта әшракатил ард ва даат бинурикәл уфук. Я Расулаллаһ. Син качан дөньяга килдең икән? Җир йөзе яктырды. Һәм синең нурың белән офыклар тулды. Сөекле пәйгамбәребез Бу сүзен әйтте. Аллаһ Тәгалә синең тешләреңне коймасын. Олы яшькә иреште, тугызаннан артык. Аббас радиаллаһу анһу хәзрәтләренең бер теше дә төшмәде. Димәк, пәйгамбәребезгә багышланган шигырь ул пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры килә. 622 нче сәнә. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам иң якын дусты Халиле Абу Бакр радиаллаһу анһу белән бәрабәр Мәдинә шәһәренә керделәр. Пәйгамбәр алейһиссәламның килүен көтте бөтен әһали, бөтен шушы шәһәрдә яши торган мөселманнар һәм мөселман булмаганы да. Һәм сөекле пәйгамбәребез тәшриф боердылар, бу шәһәргә керделәр. Һәм аларны каршы алдылар шундый гарәпләргә махсус булган көйләр белән. Кем дә алдан әзерләмәде, бу шигырьләрне тәкрарламады да, кабатламады. Ни әйттеләр? Ничек каршы алдылар? Тала'ал бадру алайна мин саниятил вада ваҗаба шукру алайна ма да'a лиллахи да أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. Ничек киңәнмәсеннәр, ничек шатланмасыннар. Бөтен урамнарда, бөтен балалар, Җәә Расулаллаһ, Җәә Нәби Аллаһ, Аллаһның Расуле, Аллаһның пигамбәре килде дип. Шигырьләр, стихи. Ләкин пигамбәребезнең хадис шәрифе бар, Имам Бухарида килә. Ва инна минәш ши'ри ла хикәмән. Кайбер шигырьләрдә хикмәтләр бар. Пәйгамбәребезнең сөннәте ни була? Каул сүзе, фи'ле действиясе һәм тәкърир, молчаливое одобрение. Пәйгамбәребез тәкърир кылды бу сүзләрне. Кабул итте. Шуның өчен бу сөннәт санала. Һәм пәйгамбәребезнең барды личный поэт, шәхси шаире, шаиру Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям, шаиру Набииллахи саллаллаху алейхи ва саллям, Хасан бин Хасан бин Сабит. Пәйгамбәребезгә багышланган шигырьләр, шигырьләре бар иде, стихи, посвященные пророку. Һәм әйтә иде: Ва ма мадахту Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям би макалати, валакин мадахту макалати би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям. И не воздавал я хвалы пророку Мухаммеду своими словами, но лишь оказал честь своим словам, словам именем его. Каб ибн Зухайр исемле сахаба. Пәйгамбәребезгә килеп касыйда багышлады. То есть касыйда мактау шире, ода, стихи, где восхваляется кто-то. В данном случае пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам. Шуны укыгач пәйгамбәребез мубарак тәненнән, тән шәрифләреннән үзенең чапанын салап та ана, анарга кигезә. Шуны кабул итә. Шуның өчен без дә пәйгамбәребезгә шигырьләр багышларга тиешлебез. Бу бит мәхәббәт нәтиҗәсе. Һәм дә, азиз кардәшләрем, менә шул айны, Рабиул Әүвәл айның исеме Ушакун Наби. Сөекле пәйгамбәребезне көчле, каты, куәтле мәхәббәт белән сөйгән, яраткан кешеләрнең айлары. Чөнки бу айны Аллаһ Тәгалә бөтен дөньяларга, бөтен аләмнәргә ни'мәт бирде. Ни'мәтуллаһил узма, Аллаһның олы ни'мәте, великая милость Аллаһ ул пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам. Әгәр дә пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам дөньяга килмәсә, тумаса иде, Коръән индерелер идеме? Кадер кичәсе булыр идеме? Бәдер сугышлары булыр идеме? Охот сугышлары булыр идеме? Мәккәне фәтх итү булыр идеме? Әлбәттә, юк. Шуның өчен без бу айны нишләргә тиешлебез? Иң беренче Аллаһка шөкер итәргә. Фәзкуру ни'мәт, Аллаһ Тәгалә әйтә, ни'мәтләремне онытмагыз. Яд итегез, сагыныгыз. Сөекле пәйгамбәребез бит бу Аллаһның ни'мәте. Бу бит Аллаһның рәхмәте. Ва ма арсалнака илля рахмәтә лил аламин. И хабибем, дустым, дөреслектә без сине барча әләмнәргә рәхмәт булып җибәрдек. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва кул кул би фазлиллаһи ва би рахматихи фабизалика яфрахул муъминун." Әйт, Аллаһның фазылы һәм рәхмәте белән шунарга шатлансыннар иманлы кешеләр. Менә Ибн Аббас радыяллаһу анһу әйтә, Аллаһның фазылы бу илм, Аллаһның рәхмәте ул Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Чөнки башка аяти кәримәдә аны әйттек, Вә мә арсалнакә илля рахмәти лил аләмин Аллаһ Тәгалә без сине барча әләмләргә рәхмәт итеп җибәрдек. Пәйгамбәребез ул Аллаһның рәхмәте. Без тиешлебез шатланырга, Я Рабби, сиңа шөкерләр булсын, син безгә шундый илче җибәрдең. Я Рабби, сиңа шөкерләр булсын, син безне Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтеннән кылдың. Аның өммәте аерым күренештә булыр. Аның өммәтенә җәннәтнең яртысын Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылды. Кайсы ардуха ки арды самавати вәл ард. Аның киңлеге җирләрне, күкләрне эченә сыйдыра. Һәм бу айны без мәхәббәтебезне пәйгамбәребезгә яңартырга тиешлебез. Иман да искерә, мәхәббәт тә искерә. Пәйгамбәребез иман хакында әйтте, Җәддиду иманакум, иманыгызны яңартыгыз. Кыйлә я Расулаллах, кәйфә нуҗәддиду иманана. Имам Табаринеда бу хадис шәриф. Я Аллаһның Расулы, и Аллаһның илчесе, а иманыбызны без ничек соң яңартыйк? Әксиру мин каулин ла илаһа иллаллаһ. Ла илаһа иллаллаһ сүзен күп әйтү белән. Шулай ук пәйгамбәребезгә дә мәхәббәтне кирәк яңартырга, шөкер итәргә һәм телебезгә, телебездә салаватларны күбәйтергә. Мән ахабба шәйән әксараху зикра. Раби аль-Адавия радыяллаһу анһу хәзрәтләре Хак Тәгаләнең дусты Хасанул Басри бер замандаш иде һәм языша иделәр алар. Ул әйтә, Мән ахабба шәйән әксаруху зикра, кем нәрсә булса аны ярата икән, сөя икән, мәхәббәт кыла икән, аны сагына, яд итә, зикер итә. Шуның өчен бу айны сөекле пәйгамбәребез хакында күбрәк сөйлиек, аның тормышын өйрәниек. Аның өмере белән, чөнки Аллаһ Азза вә Җәллә ант итә. Ибн Аббас радыяллаһу анһума тәфсир итә бу аятны. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте? Лә амрук, синең өмерең белән ант итәмен. Клянусь твоей жизнью. Бер пәйгамбәр расулнең өмере белән, хаяты белән, тормышы белән Аллаһ Тәгалә ант итмәде. Ләкин Расулуллаһ салләллаһу алейһи ва сәлләмнең гомере, хаяты, тормышы белән ант итә. Димәк, аның хаятының һәр сәхифәсе, һәр сәгате, һәр мизгеле хикмәт, сер белән тулы, файда белән тулы. Күп сөальләргә җавапны шунда табып була. Аллаһ Тәгалә бу килә торган айларны өммәтебез өчен файдалы кылсын. Бу айны без кальбе, калебебез белән пәйгамбәребезне таныйк. Мәгърифәтуллаһ, мәгърифәтуддин, мәгърифәтун нәби. Акыл белән генә түгел, йөрәк белән таныйк пәйгамбәребезне. Шушы йөрәгебездә, калебездә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең мәхәббәте балкып торсын. Ул Расулуллаһ салләллаһу алейһи вә сәлләмнең шәхсиятыннан, руханиятыннан насыйплы булуыбызны Раббыбыз насыйп итсен. Шулай ук ничек ул Рабиул әүвәл, яз башы, безнең дә калебебездә бер яз башласын, весна. Һәм ул бакчада иң матур чәчәк ул Расулуллаһ салләллаһу алейһи вә сәлләм булсын. Сәгъди Ширази хәзрәтләре бер мисал китерә. Бер кеше ала бер балчыкны, һәм ул балчыктан хуш исләр чыга. Ул әйтә, син балчыкмы, я хуш ис, мускус или амбра. Ул әйтә, мин балчык, ләкин гөл астында, роза астында идем. Һәм һәр иртә таң вакытында шәбнәм, чек, рассаның тамчылары, катаратлары миңа төшеп, иңеп сеңделәр. Расулуллаһ алейһиссәлам бу аләмнәрнең гөле, чәчәге. Вард сүзе роза була арабча. Өч хәреф. Вау ул була нәрсә? Вилаят. Пәйгамбәребезнең вилаяте Аллаһ каршында, вилаяте, изгелеге, дуслыгы, якынлыгы. Аннары дәл хәрефе. Дәгъватун иләл хак. Пәйгамбәребезгә нәрсәгә чакыра иде? Хаклыкка дәгъват, хакка чакыра иде. Призыв к истине. Һәм ра Ул Аллаһның ике исеме, Рауфун Рахим, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә һәдия итте. Вә бил муъминина рауфур рахим. Һәм иманлы кешеләргә пәйгамбәребез мәрхәмәтле, шәфкатьле булды. Без аның өммәте икән, сөекле пәйгамбәребезнең шушы руханиятен йөрәгебезгә, күңелебезгә, җаныбызга сеңдер, сеңдерик. Әгәр дә безгә карасалар, әттеләр, әйтсеннәр, сезме Мухәммәд өммәте? Сезме ул Расулның өммәте, улмы сезнең пәйгамбәрегез? Әгәр дә сез аның пәйгамбәр, сез аның өммәте икән, ул сезнең пәйгамбәрегез икән, ул пәйгамбәрдән сездә нәрсә соң бар? Если вы умма, а что же у вас есть от вашего пророка? Менә шушы пәйгамбәребезнең аромат духовности бездә булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә бу нигъмәттән безне мәхрүм итмәсен, юлыбызны ачык кылсын, өммәтебезне бәхетле кылсын, милләтебезне динле кылсын һәм төрле бәла-казалардан сакласын. Һәм янәдән Раббыбыздан соралабыз, шушы без яши торган нурлы Казан шәһәребезгә. Ул шәһәрдә 1000 мәсҗид иде үз вакытында. 1000 мәсҗид, город тысячи мечетей в арабских источниках языла иделәр. Казан, Казан бистәсендә, в Казанской слободе 450 мәчет иде. Һәм ханский мечеть восьмиминаретный, аналогов в мире не было. Менә шушы мубарәк монда гасырлар дәвамында ибадәт кылдылар. Динебез өчен хезмәт иттеләр. Алимлар, 30 мең китап язылды. Аллаһ Тәгалә шушы нурлы Казан шәһәребезгә, без яши торган Мубарәк Татарстан җөмһүриятенә, азиз ватаныбызга, бөтен ислам әләменә, бөтен дөньяга нур, һидаят, рәхмәт, бәрәкәт бирсен. Һәм сиратул мустакимнан аермасын. Сөекле пәйгамбәребезнең лаеклы өммәте Аллаһның ни'мәл аб, ни гүзәл, ни хуш кулы дип, хуш, гүзәл кулы булып, үзара иманлы кардәшләр булып яши. Чөнки пәйгамбәребезнең максаты өммәтен берләштерергә бит. Өммәтен тупларга, шуның өчен мәсҗидләргә киләбез бит. Аерым-аерым укыр идек, ләкин Аллаһның йорты, ул безне бер өммәт кыла, ул безне берләштерә. Ул безне бер сафта, бер сүздә итә. Чөнки китабыбыз бер, пәйгамбәребез бер, кыйблабыз бер. Аллаһ Тәгалә бу китаптан, бу пәйгамбәрнең нурлы эзләреннән һәм бу кыйбладан милләтебезне аермасын. Изге җомабыз мөбарәк булсын. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Менә Араканда, Ливиядә, Иракта, Сириядә, Фалестинда булган мөселман кардәшләребезнең хәлләре авыр. Пәйгамбәребез ике хутба арасында да дуа кыла иде. Алладан соралыйк үзебез өчен, өммәтебез өчен, шушы мәзлум булган кардәшләребез өчен. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Дөреслектә Аллаһы Тәгалә һәм аның барча фирештәләре салават әйтәләр Пәйгамбәр Мухаммад алейһиссәламгә һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китергән бәндәләр, иманлы булуыбызны шаһадәт гуаһлык кыла һәм әмер итә, ятыя. Монда боеругы әмере фарманы бар. Я әйюһәлләзина аману, саллу алейхи ва сәллиму тәслима. Иман китергән бәндәләр, сез дә анарга салават әйтегез һәм буйсынып сәламләгез. Аллаһуммә салли аля сәйидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва барик ва сәлләм. Бүген җума көн. Турыдан-туры башка көн фириштәләр, мәләикә сәяхине фил ард, юбәллигуна ан уммәти сәлам, җир йөзендә шундый сәяхәт кылучы фириштәләр бар, минем өммәтемнән миңа сәламләрне тапшыралар, ирештерәләр. Ләкин җума көн турыдан-туры сөекле пәйгамбәребезгә безнең сәламләребез ирешә һәм ул җавап кайтара. Әтиләребезнең исемләрен яд итеп. Шуның өчен бу җома көн бер ни'мәт. Йөрәгебезне пәйгамбәребез белән бәйлиек. Иртибатыбыз нык булсын. Йөрәгебез нур белән тулсын. Һәм бу нур нуру мәхәббәти, мәхәббәт нуры пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламгә карата. Мөхәббәттән Мухаммәд улду хасил, Мухаммәд олмаса иде, мөхәббәттән на хасил. Мухаммед является проявлением божественной любви. А если бы не было бы Мухаммеда, то в чем же тогда проявлялась любовь? اللهم انصر من نصر الإسلام وأيد من أيد الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم ارحم لجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا مؤلف القلوب ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. И калебләрне өлфәтләндерә торган Раббыбыз Аллаһ, син безнең калебләрне өлфәтләндер, араларыбызны ислах төзек кыл. Раббана зидна илман ва фахман вальхикна биссалихин. Я Рабби, илмебезне арттыр, аңыбызны киңәйт һәм безне изгеләр белән бергә тоташтыр. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Шул сүземне әйтеп, үзем өчен, сезнең өчен Аллаһдан ярлыкауны сорыймын. Ва акыймус сала, намаз укылсын, рәхим итеп торгызыйк. Валлаһ рахимакумуллаһ, Аллаһның рәхмәте барчаларыгызга ирешсен. Аллаһу экбер, Аллаһу экбер, Аллаһу экбер, Аллаһу экбер. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдән расулуллаһ, әшһәдү әннә Мухаммәдән.